Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада дөнья ихлакый кыйммәтләргә таяна. Бу хакта сөйләшергә Әлмәткә Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев килде. Зәйнең ЗАГС бүлегендә хәрби хезмәткәр никахлашкан, кияү сугыш хәрәкәтләре зонасыннан гаилә кору өчен кайткан. Җәяүлеләр игътибар үзәгендә студентлар әлмәтлеләргә юллардагы куркынычсызлык кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Дөнья ихлакый кыйммәтләргә таяна. Бу фикер дини агарту үзәгендә педагоглар белән очрашуда төп урын алып торды. Ихлак турында сөйләшергә Әлмәткә Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев килде. Мөхтәсибәт белән педагоглар очрашуы намаздан башланды. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев ихлакый кыйммәтлеләр һәм хәзерге буынны тәрбияләүдә мөһим булган алымнар турында сөйләде. Бөтен дөньяның, бөтен кешелекнең балкында торган бер генә шишәсе мәсьәлә бар, камил кеше тәрбияләү. Камил әйбәт кеше тәрбияләү. Яхшы кеше тәрбияләү улларның төп бурычы. Моңа гомуми тырышлык белән генә ирешеп була. Тәрбия гаиләдә башлана. Балалар бакчасында, мәктәпкә һәм югары уку йортында дәвам итә. Авыл һәм шәһәр мәктәпләре педагоглары бу мәсьәләдә ата-ана ярдәменнән башка булмый дип саный. Очрашу шәһәрнең Үзәк мәчетендә үтте. Анда 80-гә якын педагог катнашты. Зәйнең ЗАГС бүлегендә хәрби хезмәткәр никахлашкан, кияү сугыш хәрәкәтләре зонасыннан гаилә кору өчен кайткан, тормыш иптәше белән 2 ел элек танышканнар, икесе дә полиция хезмәткәрләре. Маршы һәм дулкынлану хисе белән алар яңа тормышка аяк басалар. Илдар туган шәһәренә махсус хәрби операция зонасыннан гаилә кору өчен кайткан. Ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Илдар белән Ләйсән 2 ел элек танышканнар. Аларны хезмәтләре берләштерә. Икесе дә полиция хезмәткәрләре. Яз көне Илдар гражданлык хезмәтен хәрби хезмәткә алыштыра. Контракт төзеп, ватанны сакларга китә. Решил он подписать контракт. Все-таки сказал то, что я военный, я буду служить, я буду защищать нашу родину. И тяжело было, конечно, отпускать, но все нормально. Живой-здоровый вернулся, и надеемся тоже, что живой-здоровый вернется, и все хорошо будет. Илдар ватанның шын патриот буларак читтә кала алмый. Контракт төзү аның аңлы карары иде. Парни там мобилизованы, им все равно нужно помогать. Кто как не мы, им поможем. Тем более есть выслуга, есть опыт, поэтому работаем. Бу көнне яңа парның шатлыклы мизгелен уртаклашырга туганнары һәм дуслары килде. Яшь гаиләне шулай ук шәһәр администрациясе вәкилләре дә котлады. Пусть ваша семейная жизнь будет в пример крепкой дружбы, любви. Илдар у нас является участником специальной военной операции. Пожелаем ему удачи в службе и внесении, и в решении боевых задач. Зәйдә ел башыннан бирле махсус хәрби операциядә катнашучы 30 хәрби хезмәткәре гаилә берлеге төзеде. Бу сан тагын бер тапкыр мәхәббәт өчен киртәләр булмавын күрсәтә. Тәүлекнең караңгы вакытында куркынычсызлык турында җәяүлеләргә Казан инновацион университеты филиалы студентлары искә төшерде. Фликерлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен ныгыту өчен яхшы өстәмә булды. Акциядә катнашучылар шәһәрнең кеше күп йөргән урамнарның берсендә шәһәр халкы белән аралашты. Камила Хаерова җәяүлеләргә яктылык кайтаручы беләзек кигерә. Гражданнарның юлны ни дәрәҗәдә аңлы рәвештә кичүен һәм кагыйдәләрне белү-белмәвен ачыклый. Шәһәр паркы янында күренеп тор яктыр акциясе үтте.
Кыз Килиеттә башлангыч сыйныфлар укытучысына укый, аңа 17 яшь. Камилла еш кына дәресләрдән кичке вакытта кайта, шуңа күрә фликерсыз йөрүнең никадәр куркыныч икәнен белә һәм акциягә ярдәм итәргә була. Проводить им лекции, несомненно. Лекциялар үткәрергә, гомумән ни өчен юл кагыйдәләрен үтәргә кирәклеген аңлатырга, шулай ук аларны сагалап тора торган куркыныч очраклар турында сөйләргә кирәк. Оештыручылар акция уздыру урын очраклыгына сайламаган. Радищев урамындагы җайга салынмый торган җәүлләр кичүе, балалар да, өлкәннәр дә көн сайын йөри торган урын, янәшәдә шәһәр паркы, хастаханә, гимназия. Безнең максат яшьләрне юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүгә һәм пропагандалауга өндәү, һәм җәүлләрнең гомерен һәм сәламәтлеген саклауга без өлешебезне кертәбез. Без җәүлләрне һәм бигрәк тә җәүлләр кичүендә азрак бәрдерүләр булуын телибез. Кайбер җәүлләр яктылыкны кайтара торган элементларны соңга сукмый, ә бит нәкъ менә алар машина йөртүчеләргә төнлә җәүлене ерактан күрергә ярдәм итә. Акция беренчеләр хәрәкәте Дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе катнашында узды. Барлыгы 50дән артык фликерлар тараттылар. Форматы иске, ә мәгънәсе яңа. Сүз Әлмәттәге ачык өстәханәләр фасадында пәйда булган мурал турында бара. Яр шаллы рәсәме муралның икенче катламын тамамлый. Эзләү методы исеме астындагы эшне ачык өстәханәләр фасады өчен сайлыйлар. Эскизны паблик арт лабораториясында ясаганнар. Онда рәсемнәр урам сәнгате үзәнчелекле белән танышканнар. Дарья Янукович иҗады эзләүнең асылын башкалардан яхшырак чагылдырды. Разные были идеи у всех художников, которые участвовали. Төрле идеялар булды, барлык рәсемнәрдән да. Һәм ниндидер мизгелдә мин хәтерлим Владимир Илхамның нәрсә икәнен ничек күрсәтеп була икәнен сорый. Һәм мин бер методны искә төшердем. Мәсәлән, кояшлы көн һәм кояш чәчәкләр сүзләре белән ассоциацияләр уйларга кирәк. Дарья һәр сүзне үзе сайлаган. Муралда тамашачылар үз ассоциацияләрендә өсти алсын өчен буш урын калачак. Проект кураторлары билгеләп үткәнчә, рәсем вакыт-вакыт үзгәреп торачак. Ачык өстәханәләрнең фасады рәсемнәрнең өчен фикер алышу урыны булачак. Эзләү методы муралның октябрь ахырына төгәлләргә планлаштыралар. Татарстанда ел хатын кызы, ел ираты традицион конкурсы башланды. Онда республиканың социаль-икътисади үзешенә, мәдәнияткә, рухияткә ярдәм итүгә, үсеп килүче буынны тәрбияләүгә, гаилә институтын ныгытуга зур өлеш керткән кешеләр катнаша. Конкурсның муниципаль туры 29 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Зона туры 1 декабрьдән 10 февральгә кадәр. Финал халыкара хатын-кызлар көне алдыннан Казанда узачак. Катнашуга гаризалар 1 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Әлмәт драма театрында спектакльнең юбилейын билгеләп үттеләр. Кызлар килде авылга комедиясе инде 15 ел сәхнәдә. Спектакльне юбилейлы 65-нче сезон 2009 елда ачты. Бу еллар дәверендә берничә актер составы алышынды. Ләкин Татарстанның халык артисты Раушания Фәйзуллина Мәстүрә ролен башкаручы һәм Татарстанның ат казанган артисты Эдуард Латыпов Әмир ролендә калды. Юбилей тамашасы өчен альтернатив видео булдырганнар. Онда спектакльдәге 4 пар да өйләнешкән. Традиция буенча кәлешләр туй бәйләмнәрен тамаша залына ташладылар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.